Яңа шәһәрнең урман массивында Шаңғышу буенча Зәй районы беренчелеге. Ярышларның мақсаты зәйлеләрдә сәләмәтлекне саклауға, аны ныгытуға, сәләмәт яшәү рәвешенә умтылыш уяту, шаңғы спортын популярлаштыру. Көн шактый суык, шуңа да карамастан, ярышларда катнашырга 100-дән артык кеше теләк белдерде. Хатын-кызлар 2, ир-атлар 4 чакрым арада узыша. Сегодня прекрасное настроение, погода прекрасная. Желаю всем взбодриться, чтобы тело только здоровым духом было наполнено и прекрасной погоды на будущие дни. Тут я участвую первый раз, от детского сада Алтынчай. А так я, когда в школе училась, всегда ходила на соревнования в разные деревни, Ялтызай. Вот надеюсь, что после этого буду сюда выходить. Хорошее настроение, первый раз участвую. И всем желаю хорошей погоды, очень даже можно прокатиться. Решила сегодня выступать на лыжных гонках. Меня, конечно, не так уж тяжело, но все равно такая погода хорошая, прохладная. Типа крещенские морозы как раз вот прошли. Все хорошо, настроение бодрое. Большая благодарность организаторам этих соревнований. Путь будет так почаще. Ярыш нәтиҗәләре буенча 19-39 яшьлек хатын-кызлар һәм ир-атлар арасында Юлиана Лопатина һәм Андрей Уразайкин җиңүчеләр дип табылды. 40-49 яшьлекләр арасында беренчелекне Наталья Павлова һәм Сергей Пестеров яулады. 50-59 яшьлекләр арасында җиңүчеләр Фәния Гыльманова һәм Вадим Павлов. Ярышларда спорт ветераннары да катнашты. Бу категорияда Тамара Суркина һәм Анатолий Гущин җиңде. Физик культура, спорт һәм туризм идарәсе җиңүчеләрне һәм призерларны грамота, медальләр белән бүләкләде.